Яңа Кенәр авылында яшәүче Мидхәт абый Сәфәров быел 77-нче җиңү язын каршы ала. Шушы көннәрдә без Яңа Кенәрдә булып, сугыш ветераны белән очраштык. Кечерәк кенә буйлы гаҗәеп ачык йөзле Мидхәт абыйбызны иртәдән әзерләнеп көтеп торган, күкрәген орден медальләр күмеп китә язган затлы костюмын кигән. Шунда ук яшьләрчә бер җитезлек белән урыныннан торды да зурлап кул биреп күреште. Бик теләп үзенең тормыш юлы турында сөйләп китте. Хәтерләсәгез, сезне 95 яшь белән котлап район башлыгы Илшат Нуриев килде. Менә моннан 9 километр аррак Кылыяр дигән авылда туганмын мен. Анда башлагыч мәктәптә укыдым инде мин. Шуннан соң Искежем мәктәбендә бераз 1-2 ел, аннан соң Яңа Кенәр урта мәктәбендә 8-нче классында укый башладым. Анда 1-2 ел укыганнан соң инде мин 10-нчы класс булмый дигәннән Ранага кірдім инде. Рана мен тарихны яратканга күрә Искаш мәктәбендә тарих география укытучысы итеп билгеләделәр мине. Анда ярты ел укытканнан соң инде миңа 17 яшь тулды. Шуннан соң солдатка алдылар мине иптәшләр белән. Анда 17 яшьтә китеп инде 25 яшьтә 7 ел ярым хезмәт итеп кайттым. Сугышта булып, Көнбатышта немецларга каршы сугышта, аннан соң Кытайда, Манчжурияда японларга каршы сугышта катнаштым инде. Барысы 7 ел ярым и оңарчы әти сугышта үлгән инде. Беренче булып Белоруссиянең авыл шәһәрләрен оныттым инде мин. Менә кеше сержантлар, кеше командирлары курсында эләктем мин, еракын чыгышта. Шуннан безне курс җитәкчесе bir 15 сержантны, младший сержантлар безгә Birinci Belarusya frontuna җибәрде. Анда практика булырга, bir ay практика булып, икебез шунда үлеп калды, беребез ранный булып. Шулай итеп, Бөек Ватан сугышы тамамлаганнан соң, 9 майдан соң инде, 3 айдан соң японларга каршы сугышка катнашырга туры килде. Бу орден медальләрне сезгә нәрсә өчен бирделәр? Төрлесе бар инде. Разведкага барып, терапевткан эшендә бар. Сугыштан соң нәрсә белән шөгыльләндегез? Монда кайткачтан инде шул Казан педагогическийсенә 3-нче курска кирдем инде. Мин монда киткәндә 9 классы бетереп киткәнем инде. 10 классы бетергәндә сугышка алдылар инде безне. Шуннан соң монда кайткач Казан педагогическийсен теге Кабан күле янындагы бетердем. Шуннан соң тагын педагогический институтка кирип, аны тәмамладым. Сәгыйдә апа белән кайчан өйләнештегез? Кайткачыннан 50 елның язында кайттым, көзәндә өйләндем. Аның белән 8-нче класста, 9-нчы класста монда укыган инде без. Шул укыган кызларның шул берәү калган, тормышка чыкмышы. Шуны алдым инде. Әйдә югарыга барып, кызларга часынма дигәч, чан диде инде. Ana şöyle ilenir diye etip hayat gittik, ilendik deyip ilendirdi olmuyor. Mertemine bir de 8-9'da okuyan bir kız kalkan öyle şunu pişirmesin diye yapış dediler yine. O ağır sabırlı. Evet yine iki malay tuturdum ya bir kızımız. Şuşa
iş bala terbiyesinde, bunda nikahlar terbiyesinde yaşamalı. Митхат абый, сезне ярак көн чыгышта да булып кайткансыз диделәр. Бу дөресме? İptaşlar bilen soğuş vaktindeki Ergey'deki İptaşlar bilen dostluk bek nık iken bizim polkның hem diviziyanın veteriner советі tüzüldü. Şu veteriner советі meni Irak'ın çıkışka veteranlar bilen şıraşırga Irak'ın şırga şakırdılar. Hat bile. Özüm ne olsa da bardım. Anda iptaşlar bile şıraştık. Manzuriye'de soğuş yollarına anda kırıp indi. Anda koyulmayan heykellerini koyduk. Şöyle de iptaşlar bile şıraşıp kayıttım indi. Митхат абый, әтиегездә сугышта булып, хәбәрсез югалган икән. Әти 1898 yılını туган ул. 4 kızga bir malay bulgan babayның. Ol ni min bile başlaganda indi kızları, babayның kızları turmuşka çıkkan idi. Temirgali mesela ol Graylanlar Soğuşunda da bulgan. Şundan soň ol Graylanlar Soğuşuna gitken vaqtda abini babaylarını, abilerini qararga kaldırgan indi. Şundan 1925 yılda men tuğaş tudum indi. Şundan soň indi әти Graylanlar Soğuşundan 22 yılına kaytkan indi. Şundan sonra әти indi ol Arapça oku yaza bilgen. Bizim avulda mullalar bek gramatlı kişiler bulganlar, bek tırışıp bağları okutkanlar. Bizge әти Arapça bek yakışlı biladir idi. Şulay buldu. Әти babay onlar iginçiler. Aynı ilgilen vakitte yaz kız Söğütlerle şükürlenenler küçükle sandıklarını arbağa salıp avullarga jirgenler indi. Әти indi suka suqalav, tırmalav, bütün av hoşalığın alıp bargan Simeon Tudras var betinde. Şol әти Hristiyan, şol gitkençi soldatka soğuşa gitkençi şol suka tırmalav, atlarını qarav, işler bile şükürlendi. Ondan sonra 42 yılını yok 41 yılının közünde kişiler ilkeş to'p 3 yaş to'lgan 3 gün әти 2 at bilen Arçaga ekmek iltkirge gitken. Şundan soň kündüzki әти gitken Arçaga at bilen kelip düşken 10-11 kişiga bizning avulga haber. Şundan soň bizning babayның kızının babayның kiyavi kurşidalar şol kurşini jibirgenler. Mine sen onların ardından barıp jetdi. Temirgali'nin atını alıp kal. Avula koytmasın. Turda kinergeliyle boyun kapıta açsın. Bu kişi şol prikazları ötetirgen kişi bulayındı. Ol atını alıp kala da Temirgali әти boyun kapıta açtı. 50 yaştakilerini aldılar betinde. Bu 42 yaşta aldılar. Әти yol yarım soğuşup Moskovni saqlaganda ondan soň Moskovni tün yakın çıkıştan saqlaganda
Іржеп шәһәрен саклағанда хезмәт иткән. Іржептә бик зур сугышлар булган, шул сугышта катнашкан. Без 3-4 агай-эне ир кешеләр әтинең каберенә, Іржеп шәһәренә барып кайттык. Военкоматка кердек. Военкомат Іржеп шәһәрендә бик зур сугышлар булганын сөйләде инде. Шулай. Әти калды сугышта, һәлак булып, шайтып. Әйтегез әле, озак яшәүнең сире нәрсәдә дип уйлыйсыз? Мин үзем дә спортсмен. Кызылларда баш укытканда, физкультура сага җитмәгәндә, физкультура укытучы итеп итә торганнар иде. Шаңгыда әле 90-да гына туктадым мин.